Туа иркенләп, туа ул җайлап кына. Вакыт тар, әйтергә иде сүзләрне сайлап кына. Үләнме, әллә кешеме, кошмы син, киекме син? Табигать тере яраткач, үсәргә тиешле син. Я үсәрмен, я үләрмен, үлемсезлегем өчен. Гасырларны тулгак тоткан мине тудыру өчен. Иректә ирексез яшәп, вакланып маташканчы, көрәшчеләр белән бергә көрәшеп үлү яхшы. Мин халкымның тугры улы, аның саф җырчысы да, булырмын беренчесе дә, булырмын соңгысы да. Кәркәле күгендә аунап, яңа ай әвәленә. Ул да конвой җитмәсеннән чыга алмыйча бәленә.